Елена Шмелеваның Татарстанга эшлекле сәфәре Рөстәм Миңнеханов белән очрашудан башланып китте. Хөкүмәт йортында узган очрашуда сәләтле яшьләрне барлау һәм аларга ярдәм итү турында сөйләштеләр. Якын арада Россиядә инженерлар әзерли торган яңа буын мәктәпләре төзелергә тиеш. Аларның берничәсе Татарстанда булачак. Мы увидели здесь у вас те проекты, которые представлены, развиваются, очевидно, составляют основу экономики, нуждаются в новых кадрах. Сәләтле яшь буын үстерү турында сөйләшү Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгында дәвам итә. Түгәрәк өстәл янында министрлар, югары уку йортлары ректорлары, төрле оешма җитәкчеләре, талантлар университеты, сәләтле яшьләр өчен булдырылган иң уңышлы проектларның берсе. Аның нигезендә сәләтле яшьләр өчен профильле уку сменалары оештырыла. Безнең төп максатыбыз алар үзенең киләчәкләрен безнең Татарстанда булган югары уку йортларында күреп һәм безнең экономикада төрле яңа проектларны Лагерьлар эшчәнлеген көчәйтү, укытучыларның белем дәрәҗәсен арттыру, яшьләр өчен җәмәгать урыннары булдыру, тәкъдимнәр төрле. Безгә дөньядагы трендлардан калышмаска кирәк, ди Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгы җитәкчесе. Сәләтле яшьләрне үстерү бер хәл, аларны үзебездә калдыра алу мөһимрәк. Из малых районов республики. Яшьләр башта районнардан Казанга, аннан Мәскәү, Санкт-Петербург кебек шәһәрләргә китә. Аларны үзебездә калдыру өчен тормыш сыйфатын яхшыртырга кирәк. Без бу юнәлештә яхшы эшлибез дияргә була. Чөнки Татарстанга башка төбәкләрдән килүчеләр шактый. Талантлы яшьләрне үстерү буенча һәр яшь кеше үзенә программаны үзе төзүдә катнашырга тиеш. Бергәләп эшләгән вакытта яшьләрне үзләрен катыштырып, аларга үзләренә мөмкинлек биреп, бергә программа төзеп, ул вакытта бөтенесе килеп чыга. Эшлекле сәфәр Казанның 187нче лицейында дәвам итә һәм бу очраклы түгел. Бирдә укучы егет-кызлар арасында Сириус үзәгендә белемнәрен арттырып кайтучылар бар һәм бу хакта хыялланучылар да аз түгел. Россиядә сәләтле яшьләрне үстерү белән шөгыльләнүче Сириус мәгариф үзәге 2015 елда Россия президенты тәкъдиме белән оеша. Анда ел дәвамында ай саен гуманитар һәм төгәл фәннәр, спорт, мәдәният буенча 800-гә якын бала белемен арттыра. Бүген Казан укучылары Мәскәү кунагына үзәк турында сорауларын бирде. Казань у нас даже называют своей школьной столовой ресторан, потому что есть выбор. Соңрак кунаклар 187нче лицей белән танышып та чыкты. Конечно, все сегодняшние технологии. Замана технологияләре һәр балага кайда яшәүенә, нинди гаиләдән булуына карамастан бер тигез мөмкинлекләр булдырырга юнәлтелгән. Гади мәктәп укучысы спорт белән кызыксына икән, аңа профессионаллар шөгыльләнә торган спорт мәйданчыкларына юл ачык булырга тиеш. Бүген без Казанда күрергә өлгергән барлык урыннарда яшь буын өчен зур мөмкинлекләр бар. Гомумән алганда Елена Шмелева Татарстанның мәгариф системасы үсешен югары бәяләде. Безнең тәҗрибә башка төбәкләрдә дә кулланылачак. Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.